Мин Башкортстаннан Идиятуллин Хәсән Сагизян улы. Килдем форумга беренче тапкыр түгел, икенче тапкыр. Күрдем бер, ике, өч, дүрт, биш тапкыр килгән егетләрне. Форум бик ошый. Әле генә булды семинар, совещание. Бик күп егетләр чыгыш ясадылар, үзләренең һөнәрләре, кәсепләре, эшләре, сәләтләре турасында. Барыбызга да ошады, миңа да бик ошады. Мондый мероприятиеләр ешрак булсын. Алар бик файдалы, бик кирәк. Чын барында менә без килгәндә дә Башкортстаннан сөйләшеп килдек. Үткән еллары нәрсә булган, аннан алда нәрсәләр булган. Һәм монда күргәзмә кебек. Шуны күргәнне, ишеткәнне алып кайтып үзендә кеше кабатлый, ясап карый һәм үзендә яңадан бер производство ача ала. Әлеге дә баягы бүгенге хәл бу импортозамещение дигәнгә зур адым. Рәхмәт Татарстанга, рәхмәт президентка, правительствога. Һәр елны безне җыеп менә шулай кул сузып, ярдәм итеп, безнең эштә җиңел җиңелрәк булсын, безнең эшнең киләчәге булсын, безнең балаларның киләчәге булсын, татарның киләчәге булсын, Рәсәйнең киләчәге булсын дип эшлиләр. Без бик канәгатьбез. Милләттәшләребез, мөхтәрәм якташларыбыз, мөхтәрәм эшмәкәрләр, Россиянең төрле төбәкләреннән килгәнсез. Мин шатланып торам сезнең казанышларыгызга. Татарстан авыл хуҗалыгы да зур казанышлар иреште. Татар эшмәкәрләре дә зур казанышларга ирешә, зур уңышларга ирешә. Шуны әйтеп китәсем килә. Мин дә беренче ел бу ел тавыклар тота башладым. Тугыз тавыгым, бер әтәче кош чыкты. Кайчан да булмаганны. Мин дә сезнең кебек эшмәкәр булдым инде. Әлбәттә, казанышлар гына мактар гына түгел, авыл җирендә бик күп проблемалар бар. Шул проблема берсе авылларның юкка чыгуы. Уйлап карагыз, менә егерменче йөздә Россиядә 750 мең авыл юкка чыга. Шуларның 23 меңе 90 елдан 13 елга кадәр юкка чыкты. Татарстанда 1930 елдан алып 1992 елга кадәр 1300 чамасы авыл юкка чыкты. Филиал АО Россельхозбанк Татарстан, пожалуйста. Хәерле көн, хөрмәтле президиум, хөрмәтле кунаклар. Изге данлыклы Татарстан җирендә сезне сәламлибез. Россельхозбанкка килгәндә инде һәрберегез беләдер, федераль банк Россиянең һәрбер төбәгендә дә эшләп килә. Бүгенге көндә Татарстан алдында безнең иң мөһим задача язгы кыр эшләрен вакытында һәм в полном объеме башкарып чыгу. Саннарга килгәндә, бүгенгесе көндә Татарстандагы Россельхозбанк 2 миллиардтан артык сум акчаны инде республиканың сельхозтоваропроизводительләренә бүлеп бирде. Как уже говорил, самая актуальная задача сегодня проведение сезонно-полевых работ своевременно и в полном объеме. Если прийти к кредитным продуктам Россельхозбанка, актуальный продукт на сегодняшний день – это кредит на проведение сезонно-полевых работ. Цель кредита – это покупка кормов, семян, удобрений, ветпрепаратов, молодняка сельхозживотных. Кредит выдается сроком до 12 месяцев. И очень важный момент для вас. Буквально с 9 марта снижены процентные ставки, значительно снижены, и на текущую дату они составляют для фермеров и членов АККОР 15,66% годовых. И, соответственно, с учетом субсидирования ставка составит 2-3%. Кредит залоговый. В виде залога принимается ликвидный залог, а также поручительство гарантийного фонда по Республике Татарстан, также корпорации МСП. Все-таки без барыбер развиваться итәбез. Бүгенге көндә менә 19% булса кредит на проведение сезонно-полевых работ, 15 процентка хәтле төшерелде, шуңа күрә банк навстречу идет и развивается, надеюсь, в дальнейшем тоже такая ситуация сохранится. Менә монда инде миңа калса, Пенза өлкәсеннән, Шыгырданнан, Мордовиядән егетләр килеп ярдәм итә башласа әйбәт булыр. Хәзер мин Позяков Азат Шәйгазамовичка сүзне бирәм. Ул Шыгырдан, Батырск район, Чувашская республика. Рәхмәт. Мин ит продукциясен җитештереп сату белән шөгыльләнәм. Һәм үз мисалымда шуны әйтәсем килә. Безнең эштә иң зур проблема продуктны чыгару түгел, аны сатып алучыга җиткерү. Үз вакытымның күп өлешләрен әзер продукцияне сатып җибәрер өчен партнерлар эзләргә һәм сату процессын үзенә сарыф итәргә дисәм ялгышмамындыр. Шушыларга бәйләп, татар эшмәкәрләренең күңелендә күптән йөргән бер теләкне сезгә җиткерәсем килә. Рәсәй төбәкләрендә Татар продукт дип аталган күргәзмә сәүдә үзәкләре ачып җибәрү. Бу үзәкләрдә татар эшмәкәрләренең авыл хуҗалыгы, сәнгать өлкәсендә, IT-технологияләр өлкәсендә эшләп чыгару барлык төр продукцияне тәкъдим итеп булыр иде. Алай гына да түгел, бу үзәкләрдә дусларча җылы мохит тудырып, алар татар эшмәкәрләре өчен ниндидер бер уртак йорт кебек урында була алыр иде. Татар продукт үзәкләрендә күргәзмә заллары, тыш офислар, шул исәптән төрле эшлекле сөйләшүләр алып барырлык офислар да урнаштырып була. Моннан кала, урта һәм түбән температуралы суыткыч камералар куелган склад бүлмәләре булырга тиеш дип уйлыйм. Безнең арабызда хөрмәтле, хөрмәтле Пенза өлкәсеннән, Урта Ләзән авылыннан, ул Пенза шәһәрендә яши, үзе депутат, ул обл. Райпотребсоюз җитәкчесе Агишев Рөстәм Әюпович, рәхим итегез. Коллеги, Ренат уважаемый президиум, я представляю Пензенскую область, где сегодня проживает около 1 355 человек, из них 100 тысяч представляет татарское население. В сельском хозяйстве области сформировались три основные категории сельскохозяйства товаропроизводителей с высоким экономическим потенциалом. Это у нас сельские хозяйства, предприятия, которые представляют МАТ, группа компаний МАТ и русская молочная компания. Они занимаются выращиванием индейки, их все, наверное, видели, хороший план по Российской Федерации, и занимаются производством молока. А также много, почти 2000 крестьянских фермерских хозяйств и кооперативов много. У нас, конечно, нет и нефти, ни газа, бюджет такой скудный в Пензенской области, но есть у нас, как говорит татарский народ, в лице жителей Средней Юзани, порядка 10 тысяч населения, но сегодня намечается большой отток в Московскую область, город Москва, Татарстан, Самара. Вот. Но в то же время они производят очень большое количество мясной продукции, когда-то был там хороший процветающий Западно-Юзанский, но в данный момент люди после банкротства выкупили все хозяйство и распределили, сейчас выращивают столько скота, что даже во времена колхоза, времена совхоза такого количества не было. Безнең хәзер менә сүз бирәсез килә Татарстан, Министерство экономики, Центр поддержки экспорта Республики Татарстан, начальник центра Ануфриева Ульяна Юрьевна. Пожалуйста. Добрый день, Хөрмәтле, уважаемые предприниматели, сельхозпроизводители. В первую очередь хотела бы поблагодарить за возможность выступить и донести информацию, которую непосредственно мы владеем, и той поддержкой, которую мы оказываем. Центр поддержки экспорта Республики Татарстан является структурным подразделением Фонда поддержки предпринимательства Республики Татарстан, который непосредственно является подведомственной структурой Министерства экономики Республики Татарстан. Наша основная деятельность признана помощи предпринимателям малого, среднего, субъектам малого и среднего предпринимательства. Фонд поддержки предпринимательства в целом оказывает услуги от начала, как заняться предпринимательством и как начать свой бизнес. Существуют разные программы, вот я думаю, что про многие про них вы уже знаете, слышали. Если нет, то мы, конечно, с удовольствием готовы в частности рассказывать про эти программы. Я бы хотела бы остановиться на Центре поддержки экспорта, то есть ту структуру, то структурное подразделение, которое я возглавляю, мы призваны помогать выводить малые и средние предприятия на экспорт. Как раз-таки вот предыдущие мои докладчики говорили о том, что есть проблема по сбыту продукции, и Республика Татарстан и Министерство экономики верят, что экспортироваться может не только крупный бизнес, но и малый и средний бизнес тоже с успехом это делает. Мин эшмәкәр буларак Татарстанда официально инде бер 15 ел эшләп киләбез. Әлегә хәтле бер ел Хәтле индивидуальный предприниматель булып эшләсәк, хәзер крестьянское фермерское хозяйство ачтык инде елдан артык. Эшебез шул ук уңайда бара. Без инде атлар продуктлары ясыйбыз, казылыклар һәм ат итеннән башка төрле деликатеслар. Крестьянский фермерский хозяйствога нәрсәдән күчтек? Бу Татарстанда беренчеләрдән булып крестьянский фермерский хозяйстволарны Минсельхоз җитәкчеләре һәм дә үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич бик әйбәт поддержка бирә безгә малый бизнеска, семейный бизнеска һәм ЛПХ личный подсобный хозяйстволарда. Мин занимаюсь сбором молока. Хәзер быел выиграла грант 3 миллиона, закупила оборудование для сыроделания. И вот хочу, специально приехала вот второй раз уже на этот форум. Очень интересный этот форум. Очень много знакомств монда кешеләр белә, яңа кешеләр белә. И вот хочу, чтобы монда вот как килдем, чтобы берәр кеше табылсын, чтобы миңа помог ясарга сыр. И вот белмим инде ул татарский сыр булырмы или безнең сырмы, бурятский булырмы, но хочу, чтобы берәр кеше булсын, чтобы миңа помог сырны ясарга.